Җиһанга яңа көн туды. Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга хәерле эш көне, уңышлар һәм яхшы кәеф телибез. Календар битләрендә 10 март, чәршәмбе көн. Бүген күренекле язучы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фуат Садриевка 80 яшь. Фуат ага гомер буе үзе туып үскән якка, Мөслим төбәгенә. Үзе белән бергә яшәгән якташларын әдәби биеклеккә күтәргән, ихлас зурлаган, кадерләп тасвир кылган язучы. Бигрәк тә аның Таң җиле романы татар прозасының җитди казанышы булып тора. Әсәрнең асылы үткәннәребезгә кире кайтырга, мәсләгебезне яңартырга әле соң түгел дигән аңлата. Ә менә тәүбәгә килү, якын кешеңнән гафу сорау өчен вакыт чиге бармы? Ни өчен кеше тәүбәгә килмичә максатына ирешә алмый? Бу һәм башка сорауларга җавапны без Буа дәүләт драма театры тәкъдим иткән Тәүбә спектаклендә ишетә алачакбыз. 30 һәм 31 март көннәрендә Казанда филармония сәхнәсендә Буа дәүләт драма театры гастрольләре көтелә. Шул уңайдан бүген бездә кунакта театрның җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Раил Садриев. Раил әфәнде, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Хәерле көннәр. Буа дәүләт драма театры яңа катлаулы проблеманы күтәргән. Аңлавыбызча, спектакльдә бүгенге яшәеш сурәтләнә. Спектакль үзенчәлекле килеп чыкты инде ул. Аны куючы режиссер Айдар Заббаров. Без аны лабораторияда битәне Тимур Шарафутдинов дигән Питердан килгән режиссерга тәкъдим иткән инде эскиз ясарга, ул үзенчә ясады, миңа ошамады ул. Аннан соң без Айдар белән сөйләштек бу турыда. Айдар Жаббаров безнең Камал театр артисты. Камал театрының режиссеры түгел, Айдар Жаббаров бүген татар дөньясы, татар егетләренең, татарның киләчәге булган өметле режиссер. Ул Махатта, современник театрларында куя Мәскәүдә бик талантлы егет, бик талантлы. Менә хуш авылым чыкты бит инде күптән түгел. Һәм тәүбәдә эшләгәндә дә без Айдар белән мин тәкъдим иттем. Искәндәр Сираҗиның бу пьеса 2008 елда микән язылды, 6 елдамы. Мин укучыларның да беренчеләрдә булып укучысы булгандыр инде бу әсәрне. Ул вакытта без бу бергә әзер түгел идек. Аннан соң бит замананың да шундый корректировкасы бар. Ул үзеннән үзе шушы китереп чыгара. 1 сәгатьтә 15 минутлык менә шундый спектакль килеп чыкты. Без аны бу араштуа манифест кысаларында тәнкыйтьчеләргә күрсәттек, маска экспертларына. Алар аны маскага, алтын битлеккә тәкъдим иттеләр. Менә шундыйрак килеп чыкты. Инде һәм әле без Айдарны көтәбез, кайтып тагы бераз нидер детальләр эшләп бетерергә. Бу спектакль белән йөрибез. Менә үзебездә күп уйнадык, хәзер инде чыктык районнарга. Иштәлегенә килгәндә тәүбә, менә тәүбәгә килү. Анасын сезгә менә Instagram сәхифәгездә күргән идем. Шундый бераз тетрәндерде дип әйтсәк була. Ни өчен бала бәхете ата-ананың гөнаһына бәйле дигән менә шундый бер җөмлә китерәсез сез. Бу чынлап та менә әлеге спектакльдә әлеге сорауга җавап табачакбызмы без? Бу реаль вакыйгалар буенча язган Искәндәр. Гомумән монда тегешләргә сөйлисе килми. Вакыйга шул сугыш вакытында инде үзен җәрәхәтләп, үзен җәрәхәтләп кайтып, колхозда рәис булып эшләп, барса җиңү өчен, барса фронт өчен дип, менә шундый кешеләрне кысып, икмәк бирмичә теге азапланып, икмәк сорап килә, аларны инде шул форсаттан файдаланып хатын-кызларны нитә төкшнип әйтеп булмый. Менә рәнҗетә. Шул нисбәттән чыгып инде аның да каргыш. Менә балаларын кеше булма калсаң иде, балаларын әйләнеп кайта димәк. Да, балаларын киткәч тиңне китерлек булсын дип. Менә ул көтеп ятасың баласын үлгәнне, чөнки белә, әгәр баласы үлмичә ул китәлми. Менә шундый әйбер. Монда бездә инде 5 бала гына. Теге реаль, менә кемнән прототипларда 9 бала булган. 9 бала улып битмичә кеше китәлми. Тәүбәгә киләлми. Тәүбәгә киләсе килми, парализованный. Киләсе килми. Ул инде теге заманага сылтый, бүтән нәрсәгә сылтый. Әлбәттә бала белән бәйле. Ничек инде ул бит без теге гынах кылдың да битте дә китте, алай булмый бит инде. Ул хәзер чыгарга тиеш, ул чакылачак. Кеше бит инде бу дөньяга керә, бу планга димен ниндидер сабак өчен.
Менә бу сабакларның берсе бүгенге заман килгәндә актуальлыгына. Әлбәттә актуаль, чөнки замана үзгәргә тора, ул инде үзгәреп бара. Мин уйлыйм, гомумән дөнья күләм бүтән декорациялар әзерләнгән, алар әзерләнеп ята. Без теге барып ирешмәгән, чөнки безнең нидән түгел. Чөнки мин уйлыйм, фәнни шәрүлнең шигыре бар иде. Дөньясына үттертергә кирәк, яшәр өчен әрнеп сызланып, әрнемәгән сызламаган янда битарафлык җыя кычагын, карый һәркем яманлыкка күзләре җыя, дөнья пычрагын. Ялган сөйләп тел пычрана, аңа берлеп изләр карала, из карасы бетми юып кына, ул җил белән җиргә тарала. Менә шундый форматта яши башлаган идек, бит. Без рәхмәт алдыйбыз, бит ничектер яшәешнең ниләрдән киттек, шундый безнең платформалардан, яшәеш платформаларыннан инде бер калыпка кирдек, инде бүтән кешегә белә башладык. Менә шундый тетрәнү. Менә бу ковидларның килеп чыгулары, гомумән менә бу дөнья күләм кризислар мине ул тетрәндерә торган әйберләр, һәм шушындай вакытта туа шундай әсәрләрдә чыгарга тиешсезгә. Чөнки тетрәнгән кеше уйлана башлый, уйланган кеше карый башлый. Нәрсә булды соң менә хата, нинди хата. Менә шул вакытта бер ихтиятмешли спектакль, театр гомумән ул булырга тиеш, ул көзгә булырга тиеш. Ул көзгенә түгел әле. Син көзгә карагачны көз артына тагып булырга шүкештә булырга тиеш. Бак китеп, нәрсә булды әле бу? Дип шулай сискәнеп куясың да алмыйсың. Менә икән нәрсәдә. Менә без ничек икән. Менә бу нидән чыктың, кар, шушы рәвештән чыктың, и кеше үзенчә бүтән нигә кыра башлый тормышын. Сез инде менә әйтеп киттегез, Маска фестиваленә тәкъдим ителгән дип әйеме әлеге спектакль. Аннан соң әле Брянцев исемендәге Санкт-Петербург дәүләт яшь тамашачы театры сәхнәсендә 22-нче Радуга фестивале узачак. Анда да әлеге спектакльне күреп булачак. Мин анда үзем 2 ел катнаштым. Соңгы тапкыр күрдем, Камал театры алып килде, анда хуш кабул тормышмы бу дигән әсәр буенча Айдар Жаббаровның. Менә Айдарныкы булгач, мин дә белмим, спектакльне карагач, алар безгә шалтыраттылар. Біз сезне алабыз, Питерга килерсез дип, аңа хәтлегәл без үзебезгә фестиваль үткәрәбез. Бу 4нче фестиваль, халыкара фестиваль. Менә аңа хәтле Ивановга Киниш шәһәрендә була. Тоже анда барып кайтабыз инде. Фестивальгә да йөрибез, гастрольләр дә менә хәзер башланды. Әкрен-генә кузгалып китте. Бара шулай булсын инде. Театрлар яшәеш тормышы, ул яктан Татарстан менә теге алдарак бара бөтен Россиянең ниләренә караганда менә күршедә безнең Ульян өлкәсендә театрлар әле эшләми, әле анда кирип тә алмый, күрсәтеп тә алмый. Без анда да гастрольгә йөридек бит. Чувашиягә гастрольгә йөридек шулай. Башкортстанга менә чыгып булмый хәзер пока маршрут не белмиләр. Шуның күрәм яхшы Татарстанда, менә Казанда йөрибез хәзер. Казанда шундый Казан башкарма комитетында мәдәният бүлегендә шундый яхшы саллы кирәкле бер уйлап таптылар. Бу бөтен татар театрларын, гомумән татарларга түгел, бөтен Татарстандагы театрларны җыеп, аларның җитәкчеләре белән сөйләштеләр дә, Казандагы 23 маңда ничә мәдәният сарае бар, төрле-төрле. Шуларга Казан гастрольләре дип атала. Ул менә ел дәвамында була. Без шуның инде икесендә булдык, хәзер бүген 4нчесе. Аңлашылды, моноспектакль. Менә бу дәүләт драма театры тагын бер жанрны ныклап үзләштерә башлады дип әйтсәк тә була. Ул да булса моноспектакль. Һәм аның төп актеры сез. Менә безнең тамашачыларыбызда да сорау туадыр, моноспектакль. Һәм ул менә гадәти шигырь укудан нәрсә белән аерыла? Моноспектакль минем бар гадәтирәк, ул ничектер, менә хәзер яңа форма, яңа программа, моноспектакль әзерләп ятам. Ул атала кыймалар зурайды, күңелләр тарайды дигән. Менә шигырь белән менә чыгып, менә төрлеләрне аңлатасың. Менә ул моноспектакль бит ул менә безнең соңгы фестивальдә булды, Бакудан килгән моноспектакль «Записки сумасшедшего». Нинеке монда ниләр укыды, Шавги Гусейнов укызгына укыды 40 минут, ул шушы нидә уйный, аны бит керә образда. Димәк 40 минут ул сәхнәне тота, яймы? Сәхнәдә. Минем мәсәлән башланды, шигырьләр укып башланды. Хәзер минем бу спектакльләрнең инде берсен Әңгәмәт Набаевның шигырьләренә нигезләнеп яшәп ятабыз. Икенчесе ул Фәнис абый Яруллинның шигырьләренә нигезләнеп эшләнелә. Мин инде монда менә бу моноспектакльнең без төрле формасын эзләдек. Фәнис абый бит инде ул гомер буе түгел, 20 яшеннән бирле беренче группа инвалид, коляскада төрлеләрен менә аның шундый нигә бер калыпка кертте. Бу
bu işlev prosesi bара. Шул ук вакытта менә бу минифиске килгән танкетчиләр, ул бик сал абруйлы дәрәҗәле танкетчиләр Россия күләмендә алар миңа әйттеләр, менә синең нигә кирәк моноспектакль. Дөнья күләм классик bir eserini alasın mı, или Россиядан mı? Biz de seni yardım etirimiz buluşumuz taburga, rejissör taburga kirek, anı koyulat rejissör, senin bilen birge deyip. Bu benim teki bu işlenen monospektakler, nasıl üzlükten işlenen monospektakler. Bu böyle işlenip güne yatağı, işlenip derecesinde yine şunday. Sizce bir hayli bunu biteli bizge kururge kirek, şu an kure eydəgiz şuşı mizgillerde, әлігі spektaklini, monospektaklini qarab ketdik. Hayırlısı. Umaş aşap, tüpsüz işten kiyip, şapay oynap şiyet avında, Həbilərinin əkiyetlərin tınlap, 11 malay üstü qavulda, 11 malay üstü qavulda, 11 malay üstü quzışıp, bırın kanatışıp suğuşup, sıyık dalşı bugün at itip, Мәңгі ayrılmazqa ant itip, 11 malay üstü qavulda. Ağaylardan kalgan bişmet giyip, birge yirdik avlaq ilerge, jırılap yürüdük uram yangıratıp, balamı işkin diyen kilerge, bir-birimizge kızlar sileşip, bir-birimizge kızlar dinleşip, yeksirimizni hat itip, мәңгі ayrılmazqa ant itip, 11 yigit üstü qavulda. 11 yigit üsüp buyga jettik. Mıyık turlarımız qaraydı, ağaylardan kalgan bişmetler de sıymay başladılar, taraydı. Katon kınasıp jirkege, biz kaytırımız deyip irtege, hıyal kanatların at itip, hartlar yazışırga, ant itip, 11 yaştaş gittik avuldan. Tik bir izden baralamını, yol salırga çıkkan yolçular, 11'imiz 11 yakka gitti. İşlerimiz yine umsunlar. Sırasakız bizim haklarda, 11'imiz 11 yaklarda. Her kimiz urdunda bik kirek, hatlar yazışılar, bik sirek. Merse eğitiminde tağında, 11 malay üstü qavulda. Sağındırayken barısı da Bu işigiz oңышлы bulsun, Rail Efendi. Bugün ertəgizini bizimle başlağanığız için zor rəhmət sizге, һәм әлбәттә барлык тамашачыларыбызны сезнең гастрольләрдә көтеп калабыз. Мен бір сөз айтайын, әлі сабылаша, мен шығыр білен сізге сабылаша деген деп шылайды, мен әкелеш. Мене нешенші күндерім шындай хисленіп, бір шындай афоризмыдан, Марат Кабировның афоризмы сол, яқшы кішіні көресің келе ме? Келсе, яқшылық істеді, кізіне қарады екен. Мене шындай мотыда. Мене бұл ғибәрә біздің бүгінгі иртәбізге бик тә туры килә, чынлап та инде иртәгез күңелле башланды, яхшы гамәлләрдән башланды дисәгез, әлбәттә инде барысы да үзебездән тора. Әлбәттә, әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Раил Әфәнде. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм алдагы минутларда Йолдызлы Instagram сәхифәсенә тукталырбыз. Сезне Йолдызлы Instagram сәламли. Яз, кышлар сайрый, күңел җырлый. Күңел җырлап кына калмый, шаяру хисләре дә уяна. Хәтта эстрада йолдызларына пародия ясарга да озак сорап тормый. Исәнмесез, Салават Закиевич. Утырыгыз әйдә. Карагыз, нинди бәхет әйме белән беренче көн ачылдык, эшлегенә башладык, и сразу Гүзәл Уразова үзе безнең студияда. Hayırlı kişler. Aleyhine матур. Татар көйләрендә төрле башкаруда ишетә алабыз.
Ә биюләргә килгәндә, заманча хәрәкәтләрне үзебезнең көйләргә типтереп була икән. Блогер Илнар да язны матур итеп каршала. Аның самавыры кайнаган инде. Чәй эчеп алыйк. Татар традициясе буенча бабайда кунакта бүген безнең менюда шундый чәй самаварда. Әнә шулай язның назлы һавасы белән миллилек тә саклана. Сезнең белән мин Алия Саубулашам. Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тарих битләренә күз салсак, 1710 елның 10 мартында Россиядә беренче рус телендә язылган география китабы дөнья күрә. География яисә дөнья турында кыскача тасвирлама китабы әллә ни зур булмый. Китапның озынлыгы 15, киңлеге 10 см була, бит саны 100-гә җитә, шулай ук автор китапта 21 җадвал терки. Ә менә Татарстан китап нәшриятында басылып чыккан Кылыч Саядинең Бабахан дастаны китабы нәрсә белән кызыклы? Бу турыда без Китап ачтым сәхифәсеннән белербез. Бездә менә шушындай бик затлы китап чыкты. Бу Кылыч Саядинең Бабахан дастаны. Бу дастан кайчандыр бәлки тыелган китапта булгандыр. Мәсәлән, 20-нче йөз башында, 19-нчы йөз азагында, теге Тукайлар заманы җәдитчелек чорында, чөнки шәкертләргә ул вакытта дини китаплар гына укырга рөхсәт ителгән. Бу инде теге качып-пысып шәкертләрне укый торган бер китап булгандыр. Чөнки бу мәхәббәт турында. Һәм бик бу дастан, легенда, һәм ул безнең төрки дөньяда төрки укучыга теге авыздан, халык авызында, авыз иҗатында да, һәм теге язма хәлдә дә төрле формада, төрле форматта күчеп йөргән һәм бик танылган бер әсәр булган. Моның нигезендә бу китапның әлбәттә ята танылган шулай бүтән легенда ул Таһир һәм Зөһрә мәхәббәте, фаҗигале мәхәббәт. Бабахан ул заманда бу легендада әйтелгәнчә инде шәһәрләрнең шәһәре Татар дигән бер мәмләкәт җирлек булган, шуның ханы булган ул. Баба, ягъни аның теге хөрмәтле хан, дәрәҗәле хан дигәнне аңлата. Ул поэма формасында язылган бер-берсенә булган мәхәббәте төс сурәтләнә, матур җөмләләр, матур образлар белән ихлас, саф мәхәббәт була. Һәм инде еллар үткәннән соң аларның мәхәббәте сүрелми, һәркайсының үзләренең язмышы була. Шулай очрашканнан соң аларның очрашу бәхетсезлек белән бетә. Бу дастан ул бик аваздаш, Ромео һәм Джульетта кебек, Лейла һәм Мәҗнүн кебек шундый әсәрләр белән. Ул бер караганда монда теге тарихи вакыйгалар да бар кебек, легенда да бу, мәхәббәт тарихы. Ул укучының күңеленә бик хас килгән һәм бик аны яратып кабул ителгән әсәр булып килгән. Фәрит Яхин моның төзүчесе, моны шушы бүтән гомум төрки телдә язылган. Менә шушы бүгенге татар укучысына яраклаштырып шәрехләгән китергән кеше ул галим Фәрит Яхин. Ул аны безнең татар укучысына аңлаешлы итеп шундый нигә күчергән. Татарстан китап нәшриятында моның безнең мөхәррире Венера Камалеева һәм бу китапны тиз генә укып ала торган түгел бу. Моны эченә китеп тәмләп, теге шигъри юлларының мәгънәсенә, фәлсәфәсенә төшенеп шайтырып китергән китап. Шуңа күрә бу менә бик саллы китапларның берсе, бик дәрәҗәле. Безнең менә бизәлеше, мәсәлән, без менә Казан дәүләт университетында безнең лаборатория бар, уртак лаборатория. Шуларның яшьләр менә бизәде. Моның бизәлеше менә безнең рәссамнар үсеп килә. Шулай ук. Шуңа күрә рәхим итегез, бу китап күңелгә рухи байлык та бирә торган, шулай ук теге фәлсәфи уйлар да иңдерә торган легендар китап бу. Табигатьнең яңарыш кичергән мәле, кояшлы матур көннәр, язгы назлы җилләр күңелләребезгә шатлыклы хисләр бүләк итсен. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз.